Бигүк башы эшләмәгән кешеләр алдында һәммәгез агай дип йөри торган кешеләр булмады да. Шулайтып Макдональдс мине күз алдында келіп сықтылар, менің көз алдында юққа сықты. Онда олтыра өтінде. Рим, Худинов. Эш хақы алып, мен әзірәкіне эш хақы берелер, наша рәйс болғанға. Evet, саққына, 13 мың. Гранттар, 50 миллион. Хайры сағатта, құрматлы егіттер, қыздар, ағайдар, апайдар, һәм олардың ең яқшы көршілері. Хіздің мән 5 бармақ шоу, Тимәк һез экранда, һәм біз һіздің алдығызда. Біз кем ол? Мен Илхам Ешкинин, Бурзой, һәм әлбетте Урал Каримов. Ол не Бурзой? Біздің мән бүгін қонақ... Біздің яш тамашасылар. Һәм әлбетте біздің мән бүгін қонақта. Вай, нинде хылдыран хылым біз матыр апайды сақырдық бүгін қонаққа. Обязательно лайк қойғыз. Çünkü біздің видеолар, әрбір видео лайықлы болырға теш. Зөһрә Бурақаева біздің мән қонақта бүгін. Хаумағыз? Хаумағыз. Башқұртстан Республикасының кинематографистар союзы рәйісі Зөһрә Бурақаева. Тағы бір тапқыр алқыштар. Тағыла бір. Мұны айтып алқышламайын Зөһрә апай. Зөһрә апай келгенің үшін зор рахмет. Біз көптен бір-бірді білеміз шуға. Бір-бірді. Наты шуға сөйләшәбез. Біздің шундай ең бірінші yola ол біздің қонақ қайда туды. Көп кіші білхәлі, яра тағы бір тапқыр сөйлә. Ғайләһе турасында. Баласағы турада сөйләргә тиеш. Мен оны ихлас күңелдән сөйләйм, чөнки мин Өфө башкорты вәкиле, Өфөдә туганмын, Алтынсара балалар туу йортында. Һәм минең без күп балалы гаилә, 5 бала бит инде. Һәм әгәр безнең хатта һәр авылда ла башкорт телен белмәйләр бит инде. Һәм без менә Өфө башкортлары шул Өфөлә башкортлыкты нисек хаклау һәм нинди кимәлдә хаклау шундый гаилә, Бурақаевтар шундый гаиләнең үлгеһе булып тора. Һәм әсәйем әйтмешләй, һәм башкорт теле белүе ул нимә зур яплык түгел, менә әгәр яндәр һәм янсәләр башкорт телен белһә, менә шул инде иң зур үлге булып тора дип, аслап та әсәйемнең бүтә янсәләре Өфө калаһында туһала, кайтырлык башкорт авылдары булмаһала, чөнки менә өләсәйем дә калала күсеп алдылар, шулай да без башкорт телен беләбез. Без шул данлыклы Бурақаевтар гаиләһе, ата-әсәйем 20 мәктәптә асып йөргән бит инде, һәм бүтә бик күп башкорт башлангычлары башкорт балалар баксаһы 90 елларда Урал оешмаһында әсәйем йөргән бит инде, әүдем һәм менә әлелә шуны дәвам иткән гаилә инде. Һәм 20 мәктәптә мен туган мәктәбен тапханайм. Мин Рәми Гарипов, әлеге Рәми Гарипов гимназиясында 2 ел укып киттем. Ona hindi atay yok sağlık klasında түгел безнең шул атайыбыз иртә китеп барды бит инде шул вакытта безнең гаиләнең әзрәк матди хәле кыйнайган вакытта әсәгә шул тәкъдим иттеләр әзрәк балаларында интернатта укытып ал дип һәм минең бер туган апайым әлеге Дәүләт Килдиев художество мәктәбендә укыны, мин шул Рәми Гариповта 2 ел укыдым. Әлеге Рәми Гариповта ул вакытта ул беренче ханлы республика мәктәп-интернаты иде. Шуңа мин интернат хурпаһында искән кеше. Һәм кала балаһы булуга карамастан шул әлеге баягы матди хәл һәм әсәйемнең ул күпме генә калала яшәмәһен, ул авылды нык яратты. Һәм уның иң зур хыялы ул теге Өфө янында авыл булуы, чөнки үзенең туган яктыра Янсуранык алыс бит инде. Әлеге анда таксилар тегендә монда зайлатып 1000 сум түләгәндә барып кайтаһың. Кайтуы көне буена автобустамы я шул Күмертау поездына сыгып, унан кайтаһыңмы? Һәм шулай итеп әсәйем Өфөгә алыс булмаган авылды үзенсә инде эзләп тапты. Ул Зөяк авылын Билат районы.
Һәм без өсел шул өсел электричество бар була. Үзенә күрә якын. Сәке аны нимә менән хайлау ине. Сәке бөтенләй якын Иглин Кырмыскал районында сөгелдер утаталар балалардан. Сәйм яй буе теге без унда укыгыз без сөгелдер утарга тиеш булабыз бит инде. Сәйм барып сөгелдер утап йөрмәһендәр ниме? Унда бит инде урмансылык. Һәм шулай итеп төрле яктан без Зөяк авылында 3 ел яшәнем. Бестән саба беләм, хәер һава беләм. Безгә бер тугандарыгыз бармы анда? Юк, әсәй менә журналист буларак бик күп авылларда белделәр, шул барып сыкты, шундай нимә әйтәйендә, шунда таузар, Иньяр елгаһы агып ята, яктырып нимә дип ята тип шулай. Ничәнче елда? Буш үй булдымы? Буш үй булды, елга Иньяр янында гына. Халык ничек кабул итте? Халык унда әйтергә кирәк, үзенчәлекле халык ул вакытта инде, чөнки ул вакытта ул барыбер теге тимер юл аша менән генә бәйле. Онда мәсәлән Өфе-Сибай поездыннан чыккан егетләрне платформалар тукмау, менә угыл сыкмарлары күп булды ул вакытта. Хәзер генә теге нимә үтендә шундый сөке хәр теге трассалар үтә, һәр бик цивилизациялы авыл, ул вакытта бик үзенчәлекле авыл ине. Әсәйем бит инде ул теге нимә актив кеше буларак шундук фольклор ансамбле асып җибәрде. Бәшул фольклор ансамбле менән Иньярга барып сыгышабызмы, Белаятка барып сыгышабызмы, шулай итеп теге әсә кайда гына булмаһын. Унда дөнья гөрләп китә һәм әсәйнең Зөяктәге укучылары һаман да иң әүземдәре. Шулай ук менә әтәм бит атайым үлеп киткәс Кайын шул иң кайын елда әсәйемә нык ярдәм итте Күгәрсин районы хакимияте һәм 4нче классты мин укыным Күгәрсин районы Сәйетқол авылында. Без гаиләбез белән шунда сыгып киттек. Шулай минем бернисә мәктәп гомеремдә булды, әмма мин 20нче мәктәптән башланым укуымда һәм 20нче мәктәпне тәмамланым. Һәм мин үземнең классыма килдем, үземнең классыма килгәндә ул класслар кайда булдык дөрә? Кайда йөрәне дип берничә генә класслар торып калган һәм кайтты. Һәм яңа класслардан Булат Йосыпов ине унда. Һәм без шулай итеп шул заманнан бирле без Булат Йосыпов менән шул бер класс бер мәктәптә тәмамлап, азак Мәскәүдә бер укыдык бит ул. Һәм гомерлек шулай дуслар булып киттек. Менә шундай инде. Һәм шул һеҙ башка кала башкортларынан нык итеп айыра бит инде шул райондарда яшәп китү. Авыл кешеләренең менталитетын якынрак белү һиделдеме ул? Авылда яшәп китү, Күгәрсин районы. Әлбәттә, мин Хизилде әлбәттә ул теге нимәнең. Буның ике ягы бар. Бер яктан нимә мин кайбер әүләм тәҗрибә кирәк булды микән, юк микән дип. Чөнки менә нимәнән алып әйтәм. Теге авылда яшәүдән түгел, кайбер башланган укуларым укылып бетелмәне. Мәсәлән, без музыка мәктәбенә йөргән, фортепианога йөргәнек бит инде. Шуны үзелеп калды бит инде. Шулай итеп мин теге художество мәктәбенә мин йөргәнем. Бәлки теге художество мәктәбен тәмамлаһам, мәсәлән, теге мәктәп тәмамлауга һинең художество рәсем төшерә белү, я музыка мәктәбе булһа ла насар булмай инде бит инде. Старт өсөн. Икесе яктан шул тикем хагынып та күңелле искә төшерә менә шул мәсәлән Зөяк авылында яшәмәһәк мин бер касанда посадка дигән әйберне белмәсен. Без Белорет районына иң төпкел авылларның иң төпкеленнән без зур вездеход менән алып киттек. Ошо Белореттин кайдар иң нимә урманның төпкелендә без шунда посадкалар йөргән булдык бит инде. Урманда уны һәм башкалар бер касанда белмәйсәк тәҗрибәләр мәсәлән Әзекә авылында без шул картофлык алып бара торганнар бит инде.
Шайтып теге. Азке ол битне Белартана китеп барганда. Посадкалар мин әдәрәк теге. Аңламаным онда бараһыгы нимә эшләгән. Бу бит урмансылык бит инде. Бында теге сөгелдере юк. Онда безгә бирәр менә шулай гына бәләкәй генә нәмә бирә карагайдың үсентеләрен бирәләр. Шайтып теге хөлеп сыгылган бит инде трактор менән безгә әзер. Һәм без менә егетләр шайтып теге анда меч дигән инструмент авыр. Авыр шайтып кына ул исмешле. Шайтып сыгалар без шунда. Юк, хәзер аңланым. Агас утырту. Агас утырту шундай нәмәнең инде. Мен Зөһрә апа кушылам. Безнең хатта бүрендәләр без мин бәләкәй сакта мин совет заманында үсмәнем мин үстем Россия Федерациясында 90 елларда. Но безнең заманда ла булды укусы балаларга шунда яйгә карай инде теге не язга карай микәндер яйгә карай шу теге лесхоз алай торган. Акса эшләргә. Егетләр теләк белдереп тор бара торган урманга анда һәйбәт түләй торган аксан сразу түләмәләр вакытында. Һәзер бушка йөренү. Ну безнең мәктәптә теге бөтә мәктәптәргә ниндидер нәмә бирелә бит кем картоф лыктайры бит кем сөгелдер утай безнең менә бөтә мәктәптә апсып киттеләр шул посадкага инде. Ну план бирәләр дә шул эшләр. Менә шуга менә ну балаларымды мин ул картоф утаудан шул тиклем менә араганмын тәмамлыйм. Шуннан несендер безнең барыбер ата-әсәләрдә калган нәмә бит инде картоф теге ашатта ул икенче икмәк дип шул тиклем нык хиндергәннәр. Адактан да әсәем теге исәнга күскәстә күп картофлыктар ала бит инде. Уны утабызан шул тиклем араганмын мин балаларга әйттем. Ул картоф картофны дәйле булыр хәзер бит картофлыкта дип. Монда күрәһең инде теге. Ну бесенде хагынам. Бесен эшләү ул моны гомумән һәр башкалар икенчерәк бесен эшләй бит. Трактор акылларда нәмә. Амына мин Проспадбош. Мин сын бесенлектә йөреп, менә теге мин әлбәттә мен теге нәмәләр торманы покостасын ки мин теге бары укысы балайным. Безгә шул бәләкәй генә салгы тоттыралар да бит агас арасында йөренегендә. Нә бары теге хуш бесенде теге әйләндереп, уны шат витеп, шан нәмәгә яфмарлар атка ултырталар, күбәт артаһың бит инде. Унда күбәләр бәләкәй генә теге билар урман яктарында зур күбәләр түгел бит. Юк, мин хәзер мен нәрсә түгел, менә безнең бүрәндә урман яктарында без зур күбә эшләбез. Унда менә бездә шул нәмәләр билар бәләкәйрәк күбәләр, шуңа күбә башына тораһың бит инде был яктан бара теге нәмәдән тапайһың. Мен менә шулан теге күбәләп башына осарга икесе менеп китә инде секунда үзенең бер технология бар тына һавыт мәгънәсе. Шулан шул күбәнән шатырдап шуып төшәһең мен менә бөтә менә шундый Башкорт авылының шундый нәмәдән үткән кеше хатта авылда яшәгән башкорт балалары уны исләмәй. Менә мин уны барыбер теге белеп үттем. Һәм башкорт язучыларында шундый бесәннең хуш хисләрен язганда, бесәнне язганда мин уны истән туя алам инде теге. Менә прогресс нисек? Безнең балаларыбызга насар йогынты яһай. Утыны ярым нахар газ менән яктыртылар итне. Мин менә балта менән утын ярып бермәм, мин калун менән яратырга инде миндә. Шуңа ниндәй агас, нисек ярыла, уныһын да беләм бит инде. Без шул теге унан да үткәнмен. Ой, гафу. Махсус бер лагерь эшләргә кирәкме? Менә яйләүгә. Яйләү һәм только теге. Юк, исем барлыкта Урал мин Зөһрә апамен Мирзаман ул менә бу бесән сабы буенча мин менә үзем бәләкәйдән бесән сабы үскән кешемен. Урман арасында безнең гаиләнең машина юк, без азналап анда барып йоклайһың. Хатын-кызлар кискә карак кайтып киттеләр да, менә продукты бетә кайталар, өйдән йыялар да, потом үзләре ничек шунда попуткамен, килеп үтәләр бесәнлеккә. Шун ашарга бешәләр бит инде. Без анда игъдар калабыз инде. Шуга кул мен бесән сабы уснап та ул бер үзе не. Мин әлбәттә хагынам, но белмәйм, хәзер мондай комплексын күптән бесән сапкан юк. Сабырным микән, бәлкем в рамках
туризмы бәлкім сабап қаранып қызықты. Окей, сапта береде лагерь өйттіріп өтәдіректі. Бесен саптыртып, теге қайдан бесен келіп сыға деген вақты қайыр балаларға теген өтті. Қалай балалар аңламайды бит. Көп немен аңламайды. Олар үшін теге ауылдағы бала эшләгән эштәр олар үшін қызық қылмақ болар еді. Әлбетте бір адына қайтып кетелер. Яр айдагыз кайтайык бүгүнкү күнгө. Амна бүгүнкү күндө һез сценарист билебиз итинде. Нисек һез гомуман Мәскәүдә укыдыгыз? Мәскәү әдәбият институтына. Менә шул туралы һорау бирелгән. Нисек кинога килдек? Кино алдынан ниндәй эшләрдә шөгыльләндегез, нимә эшләнегез? Әдәбият институтында без 90 елларда укыдык. Ул бик катмарлы елдар булды. Теге лихи 90-тиләр битендә. Бұл ижадка кагылмай, һөйләп китәм, һезгә кызык булыр дип уйлыйм. Без укырга инү менән августта бер путь булды бит инде 90 елда. Шуннан һана әсә ибәрәйме, ибәрмәйме икән Мәскәүдә типне бары. Улар теге ниндәдер вакуумда ултыргас, ул тиклем теге куркыныч түгел, бары ибәрделәр бит инде. Һәм Мәскәүдә укыган 5 ел ул безгә школа выживания тезер бит шуның хамак без белгертмәһәк тә мин әсәгә бер мәле һөйләмәй торганым сөкин ни эшләпләргә ул әсәдә бер суга халудан берендә файда юк бит инде әмма кайбердә менә курслардан исәп утырады нимә ашаны ул бездә сөнки магазинга бер нимә лә юк бер нимә лә юк бында Башкортстанда талондар бирә торганнар итендә Өфөлә әсәшле миңа талонга тиешле макарон кымбагыш майы нәмәләр биреп йөрә бит инде Шул шуннан бер вакыт бушлай теге столовый астылар бит инде 93 елда октябрьдә путь булды бит инде безнең Останкин эргәһендә генә дөйм ятак беренче спортер тора безнең дөйм ятагы һәр нәмәгә халдаттар куйдылар һәр катка һәм виз ошатыгы трассирующий нәмәләр безнең өстән усалар бит инде шуннан икенче көне егетләрне сакырдылар безнең әдәбият институты ул Герцен дигән йортта ул нык тарихи нык шундый нәмә йорт хакларга безнең егетләрне без сакыртып алдылар оборон тотырга һәм уның уникаль китапханаһы бар инде бик кирәк китаптар хакланган шуннан егетләр киттеләр бригада төзергә шуны хакларга ул Советская бында безнең Төскә урамы бында Төскә бүләк без яртынчып сыгып киттек бит инде без күмәкләшеп каһилары сыгып китте теге Акъйорттың бомбежкаларында шунда Вестверская шул танктар тора бул безнең инде баррикадалар курып маташлай иске өстәлдә. Һәм аңланыгыз, Ельцин. Онда без булдыгыз. Онда без демократик рухта инде, без Ельцин дип кыскырып бармаһак та, без яңа үзгәрешләр, нәмәләр, әйе. Шултыкым ул вакытларда үткәрдек. Ул тегенмен бүтә бандиттар менә шундый түгел сотовый телефондар тотып алалар. Инде яңа беренде машина килеп сыкка, бүтә берничә кешеләр тотып карайды. Шул вакыттар бит инде шуннан Макдональдс асылы. Менә монда бит инде Макдональдс бит Тверской бульвар бит. Менә монда тәүге Макдональдс асылды. Һәм безгә институтка барырга көн һайын. Шул Макдональдста сәгать дан торып сират алалар. Бен менә шул кешеләр арасында йөреп институтка барабыз бит инде. Менә шулай итеп Макдональдс минем күз алдында килеп сыктылар, минем күз алдында юкка сыкты. Минем тормыш эсендә бер Макдональдс хайда дигән һәм. Инде шул әдәбият институтында укыганда безнең бит инде вуз булгас Без кинематография институты менән гел берлектә инек. Әйтәгез, Булат Юсупов кинематография институтында укып йөри бит инде. Уларның показларына барып, шуннан кинематография институтында Яңлышмаһам дүшәмбе һәм иртәнсәк мен ниндәдер теге унда интернет юк бит инде. Без кайда нинди мәгълүмат алып була. Телефондар бандиттарда гына бар. Әйе, нимә шуннан яңа урысларда. Әле пейджерларда юк заман әле, пейджерлар нимә унда
Беренсенә киноцентрда, икенчесеннән иртәнсәк нимәнең дөнья киноһының бер шедеврын күрәтә торганнар. Һәм без инде шул теге белемгә һуган нима бездә унда гына башланды укулар. Без иртәнсәк шул гикка барып, шул киноны карап, шуннан гына без институтка бара торган. Инде бушлай, ул вакытта шлай бит инде. Һәм шлай дип без әйтерәк теге кинога кызыгып, унда нимә икән дип минем хыял буенча мин әдәбият институтында укыганда сценарийга укырга инермен дигән хыял бар ине. Демәк, кино менән кызыксынды. Унда безнең ул үздә шулай, я кемдер укып бетмәй, гекка укырга инәме, я керәһенсә, я теге үзара өйләнешкән пардар бар, моны әлелә безнең мәсәлән Немен Сланицына актердың кызы Лариса Сланицына. Ул әле Михалковтың беренче замы. Ул мине яхшы беләсең ки, тегендәме, бындамы мына бер тирә, бер яшьтәшләр бер компанияларда оешып йөреп, сценарийда укыйм дип хыялланган, әсәйтә юк, кайттым, шул бер институтта укырга әсәйм нык ярдәм итте, әлбиттә, теге аксалаталар, нимәлә, шул бер белемде бирергә үзем бар ди, икенчесен үзең карарһың дигәйне. Шулай кайттым да, бunda Өфө шундай нимә бит инде 95-нче ел. Родинаның теге Yellow Submarine'дан башка барга урын юк, күңелһез. Бөтен Өфө Сипайловага гына киенеп йөрүй. Нимәнең магазиннар булса тик байлар өчен генә бит инде йөреп ятаһың, бер теге нимә макина бер Титаниктан алып бер теге утрауга Титаник маграк инде, әйтмәйм теге трагик мәгънәһен. Шундый бер теге шунда йөреп ятканда нимәнең булында тәкъдим итәләр, тегендә тәкъдим итәләр, иң беренче тәкъдим иттеләр, без бит инде тәрҗемәчеләр бүлеген тамамлаганбыз. Рәхимов заманы бөтә закондарды, бөтә нимәләрне, документацияны башкасыга тәрҗемә итәргә кирәк дигән. Безне сакыралар бит ахиртка эшләргә. Шәме күз алдына килтерәм бит инде, мен ахиртка барам, блузка киеп, туфликларда йөреп ятам микән инде. Тугда барып атлап кайтып, уннан баш тарттым. Унда барып, үзләренә һәйбәт кенә карьера эшләгән. Они өчен тартып баш тартты. Күз алдына килтерә алаһыңмы? Мин ахиртка теге. Юк, я имею в виду больше теге. Ижади кеше. Ижади кеше шуннан бер касында ул чиновникларга теге айруса Нәмәнең бигүк башы эшләмәгән кешеләр алдында һәммәгә агай дип йөри торган кеше булмады да, әлелә улай түгелмен. Әлелә миңа кыен, шуның өчен мин әлеге вакытта фрилансер булуыма шул тиген куанам. Кәрәкмәгән кеше менән кәрәкмәй икән, мин уны күрешмәйм. Теләмәйм икән, күрешмәйм һәм шундый кемәлдә йөрүмә шул тиген үзем шатмын. Ул вакытта Күңелһез бит инде шулай. Әсәй кире Мәскәүгә китергән микән, үзем киткелә килмәй һагынганмын бит инде шулай, бар Башкортстанда эшләр килә бит инде. Шулай әсәйгә Усрай Фәрдинә Касымовна, Айдар Рахмановтың әсәе. Ул әйтә, нык бер һәйбәт урын бар бит ул ди. Менә унда барга тизәрәк Өфөләте кулкулап риза булып каласак ди. Нинди урын? Киностудия. Киностудия Айдар Рахманов та кайтты ди, минең улым ди. Булат Юсупов диплом эшен эшләп йөри ди. Ул вакытта киностудия балалар бакса Зоргыла балалар баксаһының балалар баксасында башлаган һәм улары төрле нимәләргә бирә башлаганнар, учреждениеларга. Мин ул нимә эшләйм ул вакытта. Балалар баксаларында институтлар. 90 елдар балалар тудырмайдар, балалар баксаларны бушлап калдылар. Офистар. Унда теге демографик жактан шунда бушлык булып калды бит инде. Аннан кире кайтара башлаганнар. Шуңа кире кайтара башлаганнар. Һәм балалар баксаның яртын киностудияга бергәннәр. Шуңа мен барып индем. Унда ултыра бит инде. Рим Худинов.
Бәләкәс кенә. Күп кенә Волгалар булатага утыра. Нимәне башларга белмәйдәр. Киноны уйнатып. Дянечка бунда йөри. Айдар Акманов 72-нче елгы битендә ул минең начальник булып китте. Шайтып интердә миңа әлбәттә теге төрле эш мин эште күрһәтергә тиешле менә штат калдылар. Биш бармак шоу тапшыруының багыусыһы Индюшкин сауда маркаһы. Индюшкин сауда маркаһы. Дөрес дип туклан. Күркәйте аша. Мин шул минең ике генә нәмә булды инде шул теге язма шул редактор, шулай бер заман мен ассистент режиссеры булдым да кире редактор минең хезмәт китабында 2013 елга тиклем 95 елдан алып 2013 елга тиклем минең башкасына киностудия гына иде. Улар әлбәттә теге укып алдым тагыла бер тапкыр. Киностудия ла мен штатта тотып бул вакытта Рәис Абдрахмановичны уга зур рәхмәт. Тагыла бер тапкыр укыным мин, икенче югары белем алдым, ул кинодраматург. Онда махсус белем алып кайтып, һәм тагыла декреттар зайна инде, тагыла үз бала таптым диләр. 20 елга 2 ел гына калды. Юк, декретта ултырып, шуңа кире сыгып, шуңа кире декретка елеп, кире сыгып. 2015 ел булды. Үз кешенең битендә. Үз бала сәһәмнең битендә. Илһам, миндә һорау һинең бар. Мин шу хаттан зарпа мен күптән берсе күрешкәндә, безнең эфир вакыты таркау дигәндә, ага карамастан теге һөйләшкеләр, бүгенге кино хәле турында. Бүгенге кино. Башкортстандагы кино бүгенге. Ни хәлдә? Зарпа. Без уңышлы эшләйбез, уңышлы этаптамы әле без. Дөрес юлда китеп барабыз. Без дөрес юлдан китеп барабыз. Әлбәттә безнең бөтә яшьлегебез, тибәтем безнең иң көсле, иң эшләй торган елдарыбыз. Айдар Акманов Мәскәүгә сыгып китте бит инде. Булат Йосыповтың минең елдарым үтте. Без шул кино, касан үстерәк, кино кәрәк. Менә без кыргызларга барып кайттык, улар шундый кино. Уларның бундай дип нашлатып теге сыгыштар яһап түңәрәк өстәлде. Онда Рияз Исхаковтарның без нашлатып нәмәнең бик күп елдарыбыз үтеп китте. Ниндәйдер теге вакыт кенә нәмәләр эшләбенде. Шулай булһа ла, әлеге вакытка ысынлап әйткәндә моны эшләргә бирмәнләр, ишетмәнләр, киностудия бармы? Бар. Эшләйме, нимәләр эшләй? Зур кемәлгә лә сыгылманы, менә шу яңа итәкчелек килгәс, сынапта киноны үстерүгә юл һалынды. Уны тәүсиратта был юл һалуга мин үзем шәхсән Азат Шамил Бадрановка рәхмәтлемен. Чөнки ул ишетеп, тыңлап, тәүге нык монда каты һөйләшү булды. Без бөтә нәмәнең булган истә нәмәне ярһыуда һөйләнек. Һәм ул түңәрәк өстәле торды. Без бөтәбез дә еді. Тыңланыла һәм булды финансирование буласак тине. Безнең хәзер әдрәк теге ике кино бер яктан студия Муху үсешләп битендә уларга үзләренең юлдары бар. Улар безгә анимацияга күп игътибар бүленә, күп финанслар бүленә. Без битендә безгә менә әле икенче ел бирәләр гранттар 50 миллион. Без әлбәттә икенчерәк һорагайнык. Без һорагайнык ниндәр худсовет, нәмә грант, моны илдең ошо катмарлы вакытында бундай булу бик һәйбәт. 50 миллион бүләләр. Менә икенчегә алабыз. Аңлатайык, 50 миллион бүленә һәм шул сумманы бернисә фильмга конкурс комиссия карайды.
Мына харна фильм сыга, мына хар тәүге сыкты бит инде. Два брата тип на рус телендә сыкты. Кыска метражлы хәзер ноябрьдә Айнур Аскаров шул грантка төшерелгән фильмын. Уннан алда гранттар булды. Улар бары теге ниндәйдер теге нисек әйтергә билмәһе юк шулайны. Хәзер инде безгә инде махсус рәвештә киностудияны үстерүгә һәм муниципаль кинотеатрларны үстерүгә, чөнки уны киноны сыгару бер уны тамашасыга итәргә кирәк бит инде. Ул теге нименең кинопередвижка менән йөрмәң бит инде һәр авылга инеп бар теге бар кинозалдар кирәк, инде система кирәк. Монда зур телефоннар тотып. Һәм менә хәзерге вакытта игътибар бүленә дип әйтергә була инде. Җырбай шундай һорау, без ул темага урал менән күп бәхәсләшкән бар, үзе арала дигәндә инде. Һуна һеҙҙең һөйләшкәндә, һеҙҙән һораганда, һеҙ профессионал. Менә кино ул нисек артабан безнең илдә лә, безнең республикала үсергә тиеш? Ул менә тик грант формаһында шул аксага үсергә тиешме? Яки аның икенче юлдары бар. Менә чөнки бит инде без карабыз, менә Голливудтан алайык дейме. Анда бит юл икенче бит инде, анда грантовый система түгел бит инде анда. Анда бит как бизнеска пасып Бездә шул системаны применять буламы безнең илдә? Голливуд кына түгел, менә шул саханың якуттарын беләһегездер. Улар бит сама окупаемостька сыккандар һәм төрле проекттар бар. Уларның бар тарихи проекттары, сама окупаемостька сыкмаган проекттар бар. Төрле проекттар, шулай булһа ла улар безнең өчен иң зур үрнәк булып тора. Якуттар безнең илдә зур аксага төшерелмәгән, әмма дөнья кимәлендә нык яңгыраган милли кинолардан ул кыргызлар. Чөнки казактарның уларның нык бай проекттар бар, сериалдар, нимәләр, уларның теге шул кино икенчерәк юлына китеп бара. Анда ла без аралашабыз бит инде кино эшмәкәрләре менән. Шул ниндәйдер бер генә өлешләренә күп акча бүленә, бөтә урында һәмәк калгандары югары профессионаллар булһа эше торып кала. Анда кыргызлар ниндәйдер үзен демократик юлдарында уйлап сыгаргандар улар яшьләргә ник ярдәм итә. Без менә тап ошо юлдан барга дип мин тәкъдим иткәнем. Былай алганда кино ул иң баштан ук ул барбыр бизнес. Бул менә барбыр үзенә алган аксаны булһа ла кайтарга тиеш. Әгәр ул тиеш булмаһа, безнең кино кимәле түбән буласак. Чөнки без тамашасы үз аксаһын түләп был кинога баһа бирә һәм киноны үстергә тиеш. Һәм менә ул яктан бит инде безнең уңышлы прокатлы фильмдар булды бит инде. Без менә Айнур Аскаров инде безгә төрле безнең киноның иң арьергардында барган егете бит, һәр катыны менән бергә эшләйләр улар. Ул да продюсер. Улар менә зур прокат каласы сыккандар бар. Шул менә Изуф с любовью аксаһында кайтарып эшләннәр бит инде. Шуның өчен без грант менән безгә ярдәм итеп, безгә старт бирүләре насар түгел, әмма без иң баштан ук тәкъдим иткәйнек, безгә уны инде худсовет аша, киңәйтелгән худсовет аша биреп, мәсәлән, якут сахалар шлайталар. Уларның да инде беләкәйрәк студия бар, Саха фильмы. Бөтә аксалар Саха фильмга бүленгәндә, шуларны теге күрәләр бит уңышларын хәзер беләкәй студияларга һәм Саха фильмга ниндәйдер үзләренең конкурс аша бирәләр. Әмма ул аксаны биргәч, улар бер ничек тә теге мен кагыда счет тултырмайлар, әйтмәләр, улар уны акса, улар ничек әйтергә, уларның бизнестарын үстерүгә бирелә. Чөнки киноның вакытты чөнки икенче эшкә яле битмәскә, иҗатка ла ничек әйтергә, кино ул барбыр бизнес.
Һәм менә әлеге вакытта бит инде безгә грант бирәләр һәм НКОның төп акведы кино булырга тиеш. Biz elbette astık biz inkolar da astık nima ettik aytам bit başlangıç için bik heybet ama lakin ana kino үзеннән үзе коммерция дигәнне аңлата. Һәм бит инде киноны эшләгәс, я менә хәзер теге нидер платформага хатып йөрергә тиешең. Я прокатта үткәреп уннан килем килмәһә, ул киноны менә бик күп теге телевидениене тапшырулары хымак, теге уны эш хакы алып кына эшләргә тиеш түгел бит. Бит теге нимә хымак, югырган һайын теге көсәйгән бүреләр хымак, буны нашлайды без дә шулай үсергә тиеш бит. Һәм якуттар һәм безгә яңадан велосипед та уйлап сарга түгел. Бездә якут модели бар, кыргыз модели бар. Бер төрле модельләр буйса азактан да үсеп китербез. Иң мөһиме дәүләт ярдәмендә һичшиксез. Башкорт киноһы турында беләләр. Фестивальдәрдә Башкортстанның бер кино булһа, нык игътибар итеп алалар. Без якут киноһының сак кына нима аттырак булһалар, башкорт киноһы дигән феномен бар. Һәм әлбәттә ул феноменда дәүләт ярдәме булмаһа, булдырып булмас инде. Киностудия булмаһа, синки кеше буны үзенә кино итә алмый бит инде. Әлеге мәлдә менә башкорт телендә башкорт киноһы ул бизнеска караган һәм әйткәндә ул үзенә акча эшләй ала әлеге мәлдә. Тематика булһа, көсле тематика менә якуттарның бит якут телендә. Тематика көсле булһа, нема булһа, ул эшләй ала. Минеңсә, мин теге юмор буряттарда эшләй бит инде. Юмор өлкәһеннән булгас, кеше булар. Теге Набайкалды һинә. Юк, миңа юк, якынрак казактарның шул менә сериаллар җиңел генә. Чөнки уларны карай, СНГ-га карайлар. Менә минем күп дуслар урысларга карай. Миңа хәтта бер малай безнең теге әдрәк ситкә китәк Вөрьянгә яйгы кубокка килгән Костанайдан казак малай квенчик. Аны миңа урыс дусым һелтәгән, ошо киноны карады. Бер елдан гына карагайным. Шул малай шунда төп рольдә уйнап йөри. Ул безнең 3 ел элек Вөрьянгә безгә безнең КВНда уйнарга килде. Шуны хамакны урыслар да карый. Сериалдар, казактарның минеңсә, мин бер нәмә әйтмәйм инде. Нисектер безгә Сейме Супергелин дигән бер үзбәктәрнең бер ниме булды. Сериал. Әллә теге кыйммәтле, әллә теге мәгънәле сериал түгел, улар уны әллә инсә каналларга хатып, хатта рус телеканалларына хатып, шул сериалды үзбәк актерларыннан. Бында, мәсәлән, Корея. Корея битендә Корейса йөзләр, Корейса йырлар, K-pop дигән бик нимәнең шуны хамак булда телдә нәмәле Европа самая Европа түгелме бында иң тәүсиратта сифат һәм кызыклы мәсәлән Корей сериалларын бүлеп карайлар. Шул K-pop минеңсә шул безнең качественный менә шундай шәп бер проект килеп сыгып Казакстан, Үзбәкстан, шул Кыргызстан ягына тамашаларында һәм Россия кимәлендә әлбәттә теге феномен булып сыкканлык итеп кешеләр күргәс, оның артабан уже оның артыннан яйлап казактарның шулай булды. Ул феномен килеп сыккан өчен нимә кирәк? Безгә бер нәмәләргә кирәк. Менә мәсәлән без берничә ел әйтәбез. Шул менә мәсәлән Башкортстан юлдаш телевидениене, әзәгез бергәләшеп сериалдар эшләй башлаyak дип. Шул исторический качество. Ул хураганга әзәгез бергәләшәк дип елдар үтә менә без көсебез белән тиярлек Башкортстан юлдаш телеканалынан теге үзәшләрдә эшләнеп, Руслан Юлтаев үзенең сериалларын эшләнеп инде. Ул әзәксагы эшләгән, һәр икесе кимәлгә сыгырга тиешбез бит инде. Һәм шулай итеп бердәмлектә генә сөнки сериалдар улар телевизион продукт. Әгәр без мәсәлән үз алдыбызга сериалды сыгарып хатып алыгыз дигән түгел, ул заказ булырга тиеш нимәнән телевидениеннән һәм нашлатып бергә үсергә кирәк бит инде. Ана шул менә Уралдың әйткән һүзенә һәм менә теге һүзегезне тоже хуплап тәэминде.
Біздің башқұрт кинематографияның қарағанда әлігі мәлді ысынлап та әйтірге бола драма жанрында мына тігі әйтілер өттігі на одном дыхании әйтілер өтеді. Бір тін алғанда мен тігі қара отырам бетінде драма жанрында ештеген. Болат аға Юсуповтың шулық киноны фильмді әйтейік. Но шулық біздің халыққа қарағанда біздің халыққа хас болған очертаниялар алғанда енді ысынапта біздің халықтың тарихын алғанда драма, түшірлік тарихтарда көп, моменттарда көп. Түшірге бола ысынапта актердар біздің бар. Но шулай біздің комедия жанрында бір еңелгіне ештерге му, или же яки үйде отырған кішілерге еңелгіне формала комедия жанрында ештерге бола деп ойлаймын. Біз мына Урал менен екелеп енді ысынапта көптен хаялыны өріп едінде бір комедия, бір ситком түшірек. Хаялма сценарий яза башлагыз. Мына бізге шул. Вот бір КВНда Зөһрә апай сценарий яза беләбез КВНда. Мына команда профессионал кеше керек. Біз мына именно убитне моган сценарий сериалга, кинога яза ул икенчерәк түр. Юк, икенчерәк, но әмәләкин мына мәсәлән иң уңышлы комедияларның сценаристлары шул КВНдан сыккан битендә. Шуның өчен мына без мәсәлән шу кинематографистлар союзы янда мына тиздән бик зур гына курслар буласак, Алексей Лешковский килеп укытасак, без субсидия еңдек шундай курсларга без мына тырышабыз. Я сценар лабораторияны үткәрдек. Касан була? Касан була? Бәлки ысынапта бит тамашачылар курслар. Мына әйтә алмыйм, яңа елга тиклем мына безнең биткә мына әйтәгез миндә реклама. Безнең кинематография союзының вокал бите бар. Әлбәттә Телеграмда нәмәләр асманык, чөнки ул безнең теге иҗтимагый эш булгас бөтен мәгәл күрә булмай. Но әгәр безнең берәйдәй игълан булһа, без тәү сиратта башын форумга бирәбез. Ни сектор без нитәбез. Безнең лабораториялар без әлеге вакытта кадрларга кытлык бит инде. Һәм шуның өчен без ошо союз янында бик күп нашындай укыту я нимәнең булган белгечләрне кинога укыту менән мәшгуль бит. Бетеге бар бит инде мәсәлән техниктарды нәмәләрдә уларны укытып кыналарга кирәк. Уның өчен махсус институтларда тамаларга кирәкмәй. Я шул менән безнең кино музыка дигән лаборатория булды. Без унда теге музыка белән шөгыльләнгән егет кызларга яңа программалар, ничек кино өчен музыка языла, шундый нәмәне укыттык бит инде. Я кино рәссамдары дигән лаборатория булды. Бик уңышлы булды. Безнең егет кеше укыгайны 6 шундук проектларга инеп китте. Ша мәсәлән грим буенча укыттык. Чөнки безгә гримерлар җитмәй. Димәк, без менә сценаристлар курсына барып, шул общий армияга инеп китеп, бер зур мутлак зур булмаган, бәләкәй булган да, бәләкәй бер сериал төшерә ала. Ну, башлагыз һәм иң зур кәңәшем менә карайтам шул әлемнә грант ярдәмендә кино аякка күтәрелә. Шундый ярдәм тагыла 200 ел булыр дип ышанам. Аякка ныклап теге яңа теге менең кулынсактан шундый бер ашырып торган айгырга әйләнгән башкорт киноһы әле гранттар безгә нык кирәк буласак. Һәм мин уйлыйм җитәкчелектә ошай дип уйлыйдыр дип шуның өчен иң тәүсиратта ано асыгыз. Гомумән ано НКО асып куйыгыз, чөнки сериалдар, веб сериалдарга хәзер бик күп нимә бирелә, мөмкинлекләр иретегән бер институт развития интернеты. Бик күп акча бүленә. Унда ла гранттар, шуннан ВКның платформаһында үзләренең гранттар. Тапшыру ВКласы, шуга ВКның гранттар бар. ВКның гранттары бар, веб сериалдар өчен, шуның өчен мына әле Менә ВКның гранттары, менә шундый гранттар, әгәр безнең хыял икән, әгәр дә үзебезнең эшебезне, үзебезнең башкорт милли телендә эшләйбез дисәк, аларның менә караштары ничегрәк, андый менә грантовый система
тарапынан ну администраторларның Олар беләме, бында белмәй дип әйтеп булмай, бер генә мисал килтерәм. Без президент фондының грантын оттык бит инде федераль һәм шул грантка без барып кайттык дорога Месловата исәгедә. 12 кала Палдиски һәм уларга шул тик мөхшаны. Без ялган вакытта без уйлап битне Сладжулаев, милли герой, нәмә дип юкларга охшаны, улар хатта әйдәге тагыла менә безнең эшләгә дип нәмә әйтәләр. Бында төрле гранттар, шул ПФК, теге федераль гранттарда милли нәмәләрне үстерүгә, мәдәният, милли кино үстерүгә, шуннан менә әле союз янында бар ФПРК дигән нәмә, ул фонд поддержки регионального кино. Уларда әле документаль киноны гына, улар һәр киңәйтәсәк үзләренең гомумән хәзерге вакытта илдә шундый хәлдәр барганда Ниһаят дип әйтәм инде, региондарга игътибар, региондарга, милләттәргә, милләттән телдәрен үстерүгә, безнең нәмәләргә игътибар артты. Һәм шуның әлбәттә файдаланырга кирәк. Һәм грант ул нашлай дип иң мөһиме, менә бөтен әйтәм, НКО асып куйгыз, НКО кем улла булһалар, НКОларга бик күп гранттар хәзер. Әлбәттә ул зур эш, һәм кайлар әйтә, һезгә грант бирәләр. Ну безнең менә ошо һуңгы ел менә мин рәис булгас кына үземнең кулым менән мин берәйдә 8-9 грантты тулынса яздым. Кайларында 2 генә балл җитмәй кала. Менә 2 генә балл бергә җитмәгән бер. Менә шулай дип көне-төне язып ултыраһың инде шулан кайларын җиңә. Минеңсә менә без КВНда гранттар алганыбыз бар. Был ниндәйдер теге дәүләттең аксаларды нисек кайда киткәнен күзәтү сер түгел бит инде теге. Коррупцияга каршы шундай бер ысул һәм ул бүгенге көндең шундай теге. Ул берсенә бер ысул, evet. Шулай икесе яктан мәсәлән дәүләт учреждениеләре бар бит инде, evet. Улар үзләренең эшләренә шөгыльләнә. Мәсәлән шул КВН дәүләт учреждение эшләй алмыйлар бит инде. Отдел кадр, бухгалтериялар менә, evet. Ул бар ул проект. Ул проект булырга тиеш. Һәм менә шундый проекттар, мәсәлән шул кино, мәсәлән, evet. Я шул мәсәлән минем брендей фестиваль үткәргә килә икән. Ул да проект бит инде. Уның өчен дәүләт учреждение асып тормайлар бит инде. Шундай проекттар бер ул грант дигән үзе шул 90 елларда ук менә мәсәлән Япониянан киләләр бит инде танышлар студентлар улар грант Европадан киләләр бит инде. Без грант арканда укып йөрибез. Грант арканда Россиягә килдек. Грант буенча менә без менә фольклорды тикшерергә килдек дип без аптыратырга. Нинди ул грант ул? Нимә ул дип аптыратырга? Шул менә әле килеп йетте. Снапта ул Тимәк безнең илдә дөрес юлда китте бара. Бул дөрес юл, дөрес юл. Чөнки һез үзегезнең тормышыгыздан әйттегез бит. Касандыр һезгә ул теге ниндидер теге дики үземак теге аңламайм белмәй. Хәзер әлеге мәлдә барыгыла теге төбәктәрдә бөтәһеле бер битмәй инде нимәкә грант нисек ул эштән. Ишеткәндәр бардыр бәлки. Тулгынса белмәйдер бардыр. Укытып йөриләр ул, менә мин менә шулай әйтәм. Менә без грант нимә икән белмәй дип әйтәләр инде. Менә кайда менә без районда була йөрибез инде. Мәтәм һәр көне-төне WhatsApp-тан теләһәмә укырга вакытыгыз бар бит. Һез менә Google итегез мәсәлән грант дип яһагыз тәүгез килеп сыга. Онда грантка тулыгынса беренче адым, икенче адым дип укытам. Һез менә теләһәмә шул WhatsApp-тың видеоларын карап утыргансыз, шуны грантка өйрәнегез, менә шул йыелып утырыгыз. Тут теге нәмәнең дәүләт нәмәймәй, дәүләт безгә ярдәм итмәй, миңа лә ярдәм итмәй. Мин гомумән мин бер кайдалы нәмәнең эш хакы алып, миңа әзрәк кенә эш хакы бирәләр, менә рәис булганга. Evet, сак кына 13 мең. Бөтә башка аксаларды 13 мең минең. Дәүләттән һәм налог төләгән акса. Бөтә башка аксаларды мин үзем эшләйм. Миңа бер теге дәүләткә илап та ултырмайһың, мыжып та ултырмайһың, бында грант ултыраһың, бында барып сценировка язаһың, югерәһең, сценарий язарга шулай инде. Иң мөһиме язарга кирәк. Берәү кайдалыр берәй нәмә выстрелит. Нәмәнең
Тегенеметелер күләм сифатка әйләнәтеләр бит инде. Барыбер һин бер юлдан китеп бараң, һин төртүп тиләрәләр, кемдер лыжны тип узып китергә тырыша, һин бары китеп бараң. Барыбер һин азактан шул шәхес булып формалашып, һиңа игътибар та башлайлар. Тәфсиратта азактан һинең менән килешә башлайлар. Азактан һинең һин ниндер үзеңнең бул һинең хамак еңеүгә, өлгәшергә, күренергә торган, мылгып торган шундый кешеләр араһынан һин шәхес булып үсеп киләң һәм һине күрмәү мөмкин булмай сак. Шуның өчен бында теге иларга ла, мылгырга ла тәүге уңышсызлыктан, ой, булмай инде бул, булманы инде дип нитергә түгел, 4-нче, 5-нче тапкыр кайбер бер әйтәм бит, ултырып илап алаһың да 2 көн өйдән сыкмай, берһендә күрергә теләмәгән вакыттар була бит инде. Йөреп ятаң, шулай әзрәк кенә нәмә интеп алаһың һәм тагы ултырып, тагы ноутбугыңды асаң да тагы эшләй башлайсың. Тап шулай. Шулай, һәм Кызыклы әңгәмә өчен зур рәхмәт. Әлбәттә, Зөһрә апай, әйтәм бит, хөрмәтле тамашачылар, без Зөһрә апай белән күптән танышбыз. Без әлбәттә һезгә үзебезнең эфир вакытын зуррак та итеп бирә алабыз. Чөнки безнең һөйләшергә Зөһрә апай белән темалар күп, кинематография, ниләрдә. Күптән танышбыз, әмма байтак кына вакыт күрешкән юк шуга. Хәбәр бетмәй, Алла бирһә тагы сакырырбыз. Ярай. Тагы ла бердә әлбәттә хөрмәтле тапшырышлар, хөрмәтле караучылар, без һезгә әлбәттә тагы ла бердә әгәр дә лайктарыгызны куеп торып, безнең просмотрларда тәтәгендә зур булга, без әлбәттә һезнең реакциягызга без дә үзебезнең реакция эшләрбез. Менә урыс телендә үз кыстыр утырам да кәшкелдә бердем. Менә Зөһрә апай мине әрләп утыралар инде. Ул снапта башкорт телендә свободно әйткән кирәк. Аралашырга ярата һәм Юк, башкорт телендә ирекле матурны дип һөйләшә. Минең әзрәк кенә телмәрде эшләргә кирәк телмәр өстендә. Шуңа күрә Зөһрә апай гафу ит. Һез шатланыгыз. Бездә кунакта булды Зөһрә Буракаева. Лайык, комментарий. Тагы килегез безгә. Сакларыгыз. Киләм. Һау булыгыз.